Dostlar, туганнар һәм почти туганнар, сәлам сезгә Кырым якларыннан, Кырымның иң гүзәл, иң матур җире. Мин сезгә күрсәткән идем бит, менә шушы камераны бик хикмәтле күзкәй кызык кына төшерә. Бу аңа төшерелгән беренче репортаж, аңа күрә бераз кыек-мыек өлешләре булса, гафу итә күрегез, яме. Бүгенге безнең сүз булачак Дива дип аталган кыядан. Аның биеклеге 51 метр, барлыгы аңа ике төрле юл белән менеп була. Әйдәгез, күп сөйләгәнче мен сезгә хәзер менә бездә һәм шуның үстенә сезгә барысын да күрсәтәчәкмен. Киттек. Дивага берничә юл белән, ысул белән менеп була. Бар кешечә менәргә, име? Бар менә шушы, карагыз, менә шушындый тауларга, монда нидә турбалар бар. Шушында басып без хәзер менә без хәзер кешечә сукмакка чыгабыз. Хәзер бик матур манзара ачылачак. Үзегез дә шаккатарсыз. Без әле яңа гына аста идек бит. Хәзер өстә булачакбыз. Менә моннан әле Дива монда түгел. Дива каршы якта. Дива нәтигендә. Менә бу без яңа гына булган шәһәр пляжы. Шундый матур ачыла. Тегендә өстә Айпетри тауы. Тегендә Айпетри тауы. Менә монда шәһәр пляжы, кичә мин сезгә шуннан күрсәттем репортаж. Монда кешеләр катамаранда да. Җәмәгать, менә шушындый матурлыкка 10 балдан ничә бал куясыз? Языгыз әле. Без барабыз алга таба. Дивага таба. Менә абынып китә яздым. Күзем дә харап булыр иде. Шушы камерада харап булыр иде. Хәзер каршыда шушы Дива ачыла. Карагыз, мин сезгә бер аңлаткан идем. О, бер пискәй бар. Сәлам. Эй, карале монда. Интервью бирегез әле. Интервью бирегез әле. Сез монда барлыгы ничә мәче юк? Бу поселокта. Эй, юк, интервью бирмим ди. Интервью бирми торган бик вредный мәче бу. Шушы Дива тауы, аңа берничә юл белән менеп була. Менә беренчесе мин сезгә берсендә күрсәткән идем. Асылмалы күпер, хәзер якынрак килеп күрсәтәм. Менә Асылмалы күперне күрәсезме? Асылмалы күпер менә шушы. Ләкин аның өчен акча түләргә кирәк. 500 рублей, да, проход? Стоимость прохода 500 рублей. Менә шулай, дуслар, шушы Асылмалы күпер аша үтү бер якка 500 сум. Күрәсең, теге якка чыксаң 500, яңадан кайтыйм дисәң 500 сум. Ләкин әгәр дә сезнең шундый мөмкинлек бар, мәсәлән, Асылмалы күпер аша үтәсең бер якка 500 сум түлисең, яңадан чыгасың, төшәсең баскычлардан буйлап. Күрәсезме, әнә анда баскыч. Күп сөйләгәнче, дуслар, әйдәгез, хәзер без шушы баскычлар буенча бергәләп төшик әле, яме. Менә шушындай баскычлар буенча башта диңгез буена кадәр төшәбез. Аннан соң саный башлыйбыз баскычларны. Астан Диваның очына кадәр менеп җитәр өчен барлыгы 260 баскычны үтәргә кирәк. Булдырып булырмы икән? Әлбәттә. Әйтшенең булдыра алмаган әйберсе бармы икән? Әйдә төшәбез бергәләп. Менә без шаккатып карап торабыз. Кыяның менә бу өлешеннән кешеләр суга сикерә. Бу бер нинди профессионаллар да түгел, гади кешеләр. Моннан менә монда кадәр. Игътибар белән карасагыз, мондагы ташлар шул кадәр шума, хәтта кроссовки кисәң дә шул кадәр куркыта. Тимер аякта шуган шикелле. Шуңа күрә мин менә монда решетка бар. Решетка бар. Менә ничек ялтырап тора бу ташлар. Аллага тапшырып, дуслар, менә шушы алтыннар дигәндә тавышым ишетелә микән минем? Әйдәгез, хәзер менә бу баскычлардан меник әле. Булар 1905 елда салынган баскычлар, ягъни бер гасырдан күбрәк вакыт үткән инде. Хәзер ничәнче 2025 ел. Җил монда бик каты. Әле без бик каты өскә менмәсәк тә, менә минем инде башым бурасы әйләнә хәзер.
камера болғаш, оның үшін де біраз сетесің. Мен өзім үшін түгіл, екі түрлі бір үшін жауап болыпты. Басқышларымында бек тар, қарағыз ағы өзігіз. Үстегі мәселен кішілер мінген уақытта сен аста күтіп тұрасың. Мен енді қатты әлсірей де башладым. Yoğuysa sportsmen bulsam da. Ну что ты, как там? Hazır üstüne kişilerin çıkanı көрсетем. Онда міне шушындай өсімдіктер өсіп біткен. Тұтқышлары. Бұл хаманда шул 1905 жылда Мальцовлар деген кішілер, байлар ясатқан болған көресің. Шушы басқышларны да алар ясатқан болғандар. Бұл Дива өзі неше барлыққа келген дейсәгіз, менің артымда төп Қырым таулары. 1927 жылда мұнда бик күшлі болған жер тітіреу нәтижесінде шушы Дива деген қия айырылған да һәм деңгізге таба кеткен. Һәм білгішлер әйтуінше, бүгінгі күнде де әкірінләп кіне шушы Дива қиясы үрмәлі екен, әкірінләп кіне деңгізге таба. Біз келіп жеттік тіге асылмалы көпірінің екінші башына, бір башын тігінде сізге көрсеткен едім бейді. Міне қазір оның екінші башы. Өзіңіз қарағыз. Міне бұл асылмалы көпірінің бір башы. Тігінде мен сізге көрсеткен едім екінші башы. Бір башынан екінші башына өтерге 500 сом. Бұл да кері шырақта да шылай. Қарағыз әлі нинди әкияти манзара ашыла. Ескиткіш бітейме. Ләкин, достар, біздің маршрут әлі мұның білен гіне тәмамланмай. Ну что, Алексей, идем дальше. Покорять Диву. 256 ступеней. 256 деймін, 260 деп оқыған бары бір енді шол шама. Міне тағын көрсетейм әлі, ниндирек үлішлері де бар. Міне мұнды көресіз ме? Бұл қәтте басқыш дейсен басқыш түгіл. Заманында көресің бұл басқыш болған. Ләкин өзігіз көріп тұрасыз. Ненде мұнда жерлер есіп тұра. Штормда бола, судамында мініп жетедір. Һәм барысы бірге, міне шулай ташларға тәсір етіп, ташлар шәрдәкләне. Біз хаман мінәбіз. Достар, әйтірге керек мұнда міну бұшылай. Аллаға шүкір әлі Қырымда шындай бұшылай орындарда бармайм енді юрисізге. Мұны сөйлей барам. Юри уақытты сызлар үшін, дегенде өске қадар мінмәс үшін. Ләкин мен көріп тұрам, ұшы қырыя бұл Диваның енді көріне. Мұндағы манзара тағы да матурақ ашыла. Әне дегенде Алексей. Мұнда камерада ерақ шекілі көріне. Шынлықта ол бек яқын. Нинди көзәлік. Міне мұны бұяқ қазір көрсетем. Көзкәй, мен көзкәй деп камераға айтам. Оның білен дәрішлерге үйрендірге керек. Міне бұл Мошка деген тау, мәші. Міне бұл оның башы, міне бұл оның еулесі. Жазығыз әлі, ұқшаған ма, жоқ ма? Мен енді кішқырып сөйлейм, мұнда шел шүнкі бек қаты сіз ешітілмейдір де. Әйдегіз, міне тұрабыз. 260 қына басқы шеймі бір қарағанда. Әйтеугіне шеңіл. Міне башласаң, бұл 260 басқыш 2600 басқышқа елене. Міне мұнда өскерек мінген сайын ташлар нығырақ шәрдәкленген. Шүнкі мұнда үстерек жерлер бигірек қатырақ. Шоңа да алар шушы жел нәтижесінде оқшаладырды. Дұрысын әйтемейін, бейкіліктен қатырған кіші. Біраз қорқу бар. Ләкин қорқу болса да сір бермеске тырышам. Міне мұнда кетті ташлар. Нейте тұрған. Шуға тұрған. Шидеміз әне тігінде үші Диваның. Қазір білербіз, қарайбыз. Міне мұнда көресің, шүпліктер де бар. Шүплік шыплап толған. Бұл міне бір шүплік. Міне мұнда екінші шүплік. Ең қызығы қазір бұл шүплерді күнінен неше тапты. Үшірелер қам. Кем мұнда міне тұрғандар. Емі мұнда мінер үшін
хәле бейікліктен қорқмасқа керек. Мына мында шундай қызық. Әне дегенде кішілер езіп тұр. Смешно, да? Әне дегенде катамаранлар, әне дегенде біз әлі бүгін қайда болдық. Шәһәр яр бойында. Ну что, как твои ощущения? Ветрено. Ветрено. Но красиво. Как думаешь, здесь вообще бывает стильно это, кстати, или нет? Здесь все время тут климат такой, все время бриз. И Это никогда- қарағыз нешік футболкасы. Черная ведьма. Да. Шилфердеп тұра. Шолай ақ міне мұнда. Қазір көрсетем. Мына мұнда бір әлі неде бар. Флаг. Оның білмей мағынасы нәрседе. Міне мұнда флаг, но бір нені материядан ясалмаған. Ол ясалған нені қалайдан көресің. Білмей мағынасын. Бәлки сіздің арада ақылды башлар бардыр, язығыз әлі. Не үшін қойылған екен бұл флаг? Қазір мен сізге тауын көрсетіп, Ай-Детри тауын. Әнетіңде Ай-Детри тауын. Мен сізге айттым еді, бұл Дива заманында болған міне шушы Қырым тауларының бір үліші. Лекен 1927 жылға жер тетрәу нәтижесінде шушы Диваның бір үліші айырылған, һәм міне мұнда деңізге таба келген. Шушы Дива арасында мында заманында болған Монах деген шулай ук бір қия. Лекен міне мында 1931 жылда бик қаты шторм нәтижесінде бик қаты дулаған мұндағы табиғат һәм міне шушы Монах деген қия шәрдәкләнеп юк болған. Көресің, міне шушы қазір таралған құдымдары. Лекен 1890 жылғы картиналарда мен сізге шулай көрсетемін. Дивада, Панеда һәм бұл вакыттагы Монах қиясы да әле сакланып калынып, бұл суретлерде сакланып калынган. Хәзер мен сезгә қияның тагын бер өлешен күрсәтәм. Менә монда карагыз, аскы өлеше. Аскы өлешендә, мен сезгә бераз нәрсә сөйләргә онытканмын. Монда башка елларда быел булмады ахырсы августта хайдайвинг дигән шундый спорт түрі бар, ягъни нидер бийеклектән сикерәләр. Менә шушында илнең төрле спортсменнары килеп, ялгышмасам менә шушы бийеклектән сикерә торган булганнар. Хайдайверлар. Бразилиядан да бар иде, Аргентинадан, Россиядан һәм бик күп спортчылар бар иде. Хәтта Россиядә санкциялар игълан ителгәннән соң да әлеге спортчылар монда килеп хайдайвинг буенча спорт ярышында катнашалар иде. Белмисең, бу менә былтыр үтмәде һәм быел да үтмәде. Ләкин аңа чаклы торган елларда минем видеолар ясалган. Хәзер интернеттан табып мен сезгә шулай ук күрсәтермен. Менә монда яр буе тулысынча шуклап булган була. Менә монда бөтенләй халык була. Һәм менә бу тирәдә төрле катерлар, катамараннар, тамаша кылучылар бик күп була торган иде. Менә бу ягында карагыз, кыяның. Менә монда да галәттә яхталар, кораблар белән. Менә бу ягы башкача, карагыз әле. Теге ягын мин сезгә күрсәтим бит. Теге ягы текә булса, монысы пологи, яссы буламы татарча. Карагыз, менә монда чыксам, монда чыксам, тегендә төшүп була, берничә курыкмыйча һәм хәтта сикерергә дә була. Что ты скажешь? Поделитесь. Нет слов. Нет слов, одни эмоции. Да. Не, ну тут круто. Бу кыяга менү бер хәл. Әле бит бу кыядан дуслар төшәргә дә кирәк. Менә монда әйткән идем бит, баскычлары шул кадәр шуп-шума, кайберләре күзгә шикелле. Шуңа күрә әле ярый менә монда тотынырга мин шулай күрсәттем бит сезгә, менә монда куя әле бу. Менә шулай тотына төшәбез. Төшәбез, сез минем кыякларым күренде ниһаять. Дуслар, минем үземдә әйтәм, өйрәнеп кенә киләм эшләргә бу камера белән. Сезгә өчен гаеп итмәгез. Әгәр дә монда килә калсагыз, бер әйберне истә тотыгыз. Аяк киеме булырга тиеш,
бернинди шлепки, сандали түгел, ә менә я кроссовки шундый ныклы, шу аяктан шуып китә торган булмасын. Бу диваны шул кадәр күп иҗатчыларны илһамландырган. Аны шактый гына картиналарда күрергә мөмкин һәм бу дивада шулай ук совет чорында төшерелгән фильмнар. Беренчәсен генә әйтәм, иң атаклылары ул 10 негритят, Человек-амфибия. Әлеге фильмларны карамаган совет кешесе бик әздер. Менә аларның кайбер эпизодлары, өлешләре шушы дивада төшерелгән. Төшү юлы куркынычрак. Карагыз. Тар. Дөрьякта менә ниләр? Ташлар. Монда шулай бик ашалып беткән бу ташлар. Менә монда бөтенләй дә нидер рәшәткә. Полированные, как в московском метро, мордочки у собак. Опа. О, класс. Пойдем. Класс. Инде сездә сорау калгандыр, ни өчен бу кыя дива дип атала. Моның ише урыннарның була бит инде төрле легендалар һәм моның да шулай ук легендасы бар. Янәсе бу әле монда кыя булмаганчы, монда бик матур, ләкин бик каты холыклы бер кыз булган. Һәм бер сихерче, ләкин ул яхшы ниятле сихерче булган, яхшы күңелле сихерче тотканда теге хатын кызны менә ачуы килеп һәм әйләндергән менә шушындый кыяга. Бу бик матур, ләкин бик азгын холыклы хатын кыз әле һаман да янәсе аның жаны шушы кыя ичендә яшәп ята. Ничә ел монда килеп, Алексейга әйтәм, әле яры бер караганда шушындый съемкалар бар, әле кайчан шушындый матур урыннарга килеп, төшереп, информация белеп калыр идең. Менә минем янымда хәзер баш өстендә шушындый можжевельник. Искиткеч. Аның исе дә бик тәмле. Һәм аның үзеннән агачыннан төрле агач эшләнмәләр ясыйлар. Иң популяр әйберләрнең берсе ул кайнар, мәсәлән, чәйниккә я кайнар таба астына куя торган шундый подставка. Һәм можжевельниктан ясалган шушы подставка өстенә кайнар әйбер куйсаң, аның исе чыга башлый икән можжевельниктан. Шуңа күрә Кырымнан кайтасың, хәтта кыш көне дә сине Кырымның һәм можжевельникның исләре бик рәхәт итеп уздырылган җәй турында исенә төшерергә мөмкин. Хәзер мин сезгә күрсәтим әле асылмалы күпердән атлап баручы кешеләрне. Ипләп кенә баралар, курыкмыйча. Менә монда диваның ұшы анда. Асылмалар, менә бу ер белән хатын асылмалы күпернең беренче яртысын үттеләр. Артларыннан тагын бер пар килеп үрмәләп бара. Алдан хатын бара, арттан ир. Беренче пар чирагында башкачарак ир кеше бара алдан, арттан хатын кыз. Диваның менә уң ягында да йөзүчеләр бар. Менә бу можжевельник, бу Алексей телефонында казынып утыра. Все, спалили ди. Дуслар, туганнар һәм почти туганнар, шулай итеп шушы күскәй дип аталган, Элес күскәй дип атыйк әле бу камераны, аңа төшерелгән беренче репортаж. Тәмам, миңа бер дә җиңел булмады. Әллә сөйләргә, әллә уйларга, әллә шушы камера дөрес төшерсен дип аны һәрвакыт монда тимәсе дә бар. Идарә итәргә, ләкин әйтегез әле ничегрәк, беренче коймак төерле булдымы, юкмы? Әгәр дә юк икән, куегыз әле зинһар өчен лайклар, перепостлар ясагыз, яме? Чөнки бу әйтченең үсеше өчен, гомумән татар блогосферасының үсеше өчен бик мөһим әйбер. Исәнлеккә, саулыкта, әле репортажлар, Алла бирсә, Кырымнан күп булыр дуслар. Элемтәдә, яме?